Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Тагын бәяләр күтәрелә. Февраль башыннан җиләк җимешләргә бәяләр арткан. Ни өчен? Барыбызда чаңгыга 10 февральдә Татарстан чаңгысы 2024 ярышлары узачак. Шолуда узган ел белән чагыштырганда читтән килүчеләр саны арткан. Декабрь ахырына шәһәрдә 15700 теркәлгән мигрант яши. Бу хакта матбугат конференциясе вакытында Эчке эшләр министрлыгының идарә башлыгы Айрат Ханбеков сөйләде. Моннан тыш ел йомгаклары буенча полиция хезмәткәрләре тарафыннан 8000 артык җинаять теркәлгән. Бу урлау, икътисади юнәлештәге җинаятләр, талау һәм башкалар. Моннан тыш шәһәрдә IT технологиялар кулланып кылынган 3,5 мең җинаять теркәлгән. Узган ел яршолда үтерүләр саны 51%-ка кимегән. Гомумән алганда Чаллы полициясе башлыгы сүзләренчә, үтерү маддәсе буенча үткән еллардагы 400-гә якын җинаять ачылган. По убийствам у нас один факт, когда ребенка увезли, по нашим сведениям, за границу, ввиду его отсутствия, считается, что произошло убийство, но мы с этим не согласны. То есть мы работаем из того, что вылетел за границу живым, вот таким образом, да, то есть ребенок улетел из России в Белоруссию. Мигрантлары темасы да игътибарсыз калмады. Әйтик, соңгы вакытта Чаллыга килүчеләр саны узган еллар белән чагыштырганда арткан. Хәзер шәһәрдә 16 меңгә якын мигрант яши. Аларның 80% җирле предприятиеләрдә эшли. То, что совершено ими, и в отношении них тоже совершено, мы видим рост. Вот, то, что они совершают, у нас там практически то же самое, что и наши граждане, сильно не отличаются. Есть и кражи, есть и у них и то, что ножом там, да, ножевые ранения наносят, да, тяжкий вред здоровью. Есть преступления, связанные с наркотиками, есть подделка, пользование, то есть не подделка, а пользование поддельными водительскими удостоверениями. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Шәһәр эчке эшләр идарәсендә чит ил кешеләре һәм аларга карата кылынган җинаятләрне ачу буенча бүлекчә барлыкка килде. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Февраль башында җиләк җимеш һәм яшелчәләрнең кыйммәтләнүе күзәтелә. Банан бәяләренең күтәрелүе аеруча сизелә. Алар инде бюджет продуктлары сегментыннан кыйммәтрәкләренә күчтеләр. Белгечләр моны берничә фактор белән бәйли. Логистика чыгымнары арту. Бу экзотик җимеш ул дөнья валютасына бәйле, ләкин бананнан тыш яшелчәләр дә кыйммәт булып кала. Мәсәлән, кыяр һәм помидор. Бу беренче чиратта кертелгән санкцияләр белән бәйле дип билгеләп үтә белгечләр. Бананның кыйммәтләнүенең тагын бер сәбәбе логистика катлаулырак. Иң күп экзотик җимешне Россиягә Эквадордан алып киләләр. Аның өлеше 96%-ны тәшкил итә. Бар тик 4% Коста-Рика, Гватемала һәм Колумбияга карый. Бәяләр артуга төп тәэмин итүләренең алмашынуы да йогынты ясаган. Ушли очень две крупные компании, которые именно доставляли до Турции бананы. И в данный момент в Эквадоре идет гражданская война. Это тоже влияет на ценовую политику. Но мы надеемся, что все придет в норму и цены упадут. Бананнан соң бор җыелмасының да ингредиентлары кыйммәтләнергә мөмкин. Аерым алганда кишер һәм чигендер. Хәзер аларның килограммы 65 сумны тәшкил итә. Где-то к концу марта, апрель, май будет доходить, я думаю, до 100 рублей, 120 даже иногда. Но это тоже нужно будет смотреть на качество товаров. То есть чем лучше качество товаров, отборная морковь, например, мытая даже, она может доходить и до 130 рублей за килограмм. Хәзер фермерларның тамыр ризыклары сатыла, соңрак базарга чигендер, кишер белән эре тәэмин итүчеләр керәчәк. Аларның хаклары югарырак булачак, чөнки аларга яшелчә саклау чыгымнарын капларга кирәк булачак. Помидор һәм кыярга килгәндә бәя әкренләп кими бара, ләкин алар әле дә кыйммәт булып кала. Максимальная цена на помидоры 400 рублей. На огурцы на данный момент на свежий урожай, который 550 рублей за килограмм. Это у нас сорта эстафета и мамлюк, производство Ульяновск. Из-за того, что это свежий урожай, новый урожай, его не так много, маленькими партиями приходит, поэтому цена еще у него держится. Ну а помидоры азербайджанские и узбекские, они всегда у нас дорогие идут.
Кыяр хәзер Ульяновстан кайтарыла, оннары Түбән Новгородтан, Казаннан яшелчәләр килә башлый. Сатучылар әйтүенчә, товар белән тәэмин итүчеләр күбрәк булган саен бәяләр түбәнрәк була. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 15-17 март көннәрендә илдә Россия Федерациясе президентын сайлаячакбыз. Чаллылылар үз шәһәрендә генә түгел, бу вакытта кайда булган урыннан да, шулай ук өйдән дә тавыш бирә алачак. Моның өчен алдан гариза бирергә кирәк. Тулырак хәбәрчебез материалында. Әгәр сайлау көннәрендә сайлаучы үз шәһәрендә булмаса, аңа 12 мартка кадәр булачак урыны буенча тавыш бирү турында гариза бирергә кирәк. Моны дәүләт хезмәтләре порталында күп функцияле үзәктә яки территориаль сайлау комиссияләрендә эшләргә мөмкин. Шулай ук 6-нан 11 март көннәрендә мондый гаризаны теләсә кайсы участок сайлау комиссиясында да кабул итәчәкләр. Моннан тыш февраль уртасыннан фатирларга йөрү башлана. С целью информирования и разъяснения о предстоящих выборах и уточнения списков избирателей. Обходчик или член участковой избирательной комиссии, который к вам придет, во-первых, у него будет специальная экипировка, это накидка с логотипами выборов, будет обязательно удостоверение члена участковой избирательной комиссии. Объектив сәбәпләр булганда, мәсәлән, авырган очракта өйдән торып та тавыш бирергә була. Заявканы 17 мартка кадәр бирергә мөмкин. Шул ук вакытта күп кенә чаллар сайлау участокларына үзләре баруны хуплый. Гражданский долг выполнить свой. Каждый, наверное, голос учитывается. Важно это для своих внуков, детей, вообще для страны. Россия Федерациясы президентын сайлау 3 көн 15, 16 һәм 17 март көннәрендә узачак. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллы чаңгыга басарга җыена 10 февральдә Яр буе паркында Татарстан чаңгысы 2024 ярышлары үтәчәк. Спорт яратучылар өчен 2, 3 һәм 5 чакрымлы дистанциялар әзерләнә. Барлык яшь төркемнәрендә җиңүчеләр дипломнар, медальләр һәм кубоклар белән бүләкләнәчәк. Шулай ук махсус призлар да була. Ярышларда катнашучыларның барысына да бушлай кайнар чәй һәм күңел ачу программасы тәкъдим ителәчәк. 17 февральдә Яр буе паркында 23-нче Кама чаңгы марафоны үтәчәк. Быел ул төмәндә иң көчлеләр спартакиадасы белән бер көнне уздырыла. Анда да 50 километрга ярыш оештырыла, 5 чакрымга узышлар, сәгать 9-да старт ала, марафон унда башлана. Мы такое уже практиковали в 2022 году. Мы параллелили, получается, старт с Олимпиадой в Пекине, то есть тоже мы поставили большой экран, и, получается, была организована прямая трансляция Олимпийских игр, как раз тоже марафонский забег на 50 километров. Вот, и, соответственно, можно было посмотреть, можно будет и у нас вот и в этом году, то есть следить за тем, что происходит в Тюмени, и следить тоже за тем, что происходит на нашей трассе в городе Набережные Челны. Титан спорт мәктәбе җитәкчесе белдергәнчә, спортчылар актив рәвештә теркәлә. Җиңүчеләр һәм призерлар медальләр, дипломнар һәм акчалата призлар белән бүләкләнәчәк. Ярышларның приз фонды 650 мең сумнан артыкны тәшкил итә. В абсолютной категории на 50 километров будут награждаться победители и призеры с 1 по 10 место. В 30-ке абсолют с 1 по 3 место, но также мы выделили группы для детей, то есть это детские забеги, там, где они бегут с мужчинами, с женщинами, им тяжело. Это в 5 километров и в 30 километров, там мы еще выделили группы детей. Это 2006-2007 годов рождения в 30-ке будут награждаться, 2008-2009 и 2010-2011 год будут награждаться на дистанции в 5 километров. Спортлы ой тәмамланганда 24 һәм 25 февраль көннәрендә шәһәрдә Салават кубогына узышлар үтәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Без сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах с 31 января по 4 февраля. Мобильный павильон перед ТЦ «Эссен». Проспект Яшлек, 14. Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки. ПАО «Акибанк». Выгодные кредиты на улучшение жилищных условий для семей с детьми. Подробности по телефону 8 800 125 42.